Мен енді 50 yıl sahnada yürüyüşü Tataristan, Başkırtistan'ın halk artisti, jırşı, talyançı Fen Veli Ahmetov bolam. Meni bigirek de ulu kişiler, orta buğun, tamaşaçılar bik hürmet ite, rahmet alarga bik zor hizmetimni şulay bakladılar, şulay zorladılar. Mana endi Minzele degeçinde bik köp yıllar Minzele'den ötüp gitip yürüyoruz zor yoldan. 50 yıldan artıqıрақ sahnada endi men Minzele'de bir tapqırda болғаным yok. Австралияларға қатты барып жеттік, сабантойларға. Минзеле жақын бүйті қойса, бірде бола алмадық. Мына Алла бұйырса, юбилейім келіп жетіп ята, 70 яш, 50 yıl сахна ішчәнлігі деп. Сізге де келерге есебім бар. Алла бұйырса. Siz bizde birinci tapqırın değil mi? Былай енді әлі мен бит мұнда теге ұйыштырушы, мұнда ұзатып жүруші генә болып келді менде. Теге ұйыштырушы зор абзай айтты енді, сені бүтін жерде таныйлар, әйде жүріп қайтайлы деп. Мына шоның сөзін тыңлап, солай йөрүйм инде. Tanıylar mısın Minzeleliler? Таныйлар, шундый құшақлап алдылар мына әле. Стелла янда, олапалар анда. Алар енді фотоларға төшіп, әйде гезәле безнең белән фотога төшүгә сезне яратабыз дип. Мына шунсы рәхәт инде күңелгә. Минзеләне инде читтән карап, минем инде яшь чакта мынау Екатерина күпереннән дә чыкканым бар. Анда юл шуннанрак бит инде кирәк. Теге күптән ишетеп тә, күреп тә белеп, монда инде теге театр артистлары белән гастрольләрдә йөргәндә бергә бер гостиницада яшәгән чаклар күп булды. Минзелә театр артистлары белән. Булай хәбәрдар инде шактый. Теге яңа ни түгел. Мына була алмадым инде. Үзендә ниде, сахна ниде, Минзеленең мәдәният йортында, авылларында булгалаган булды. Шаллада яшәгәндә, Хуҗамәттә берничә тапкырында теге Тәкермән авыллары бuna шулай йөргәләдек, булгалады. Ошымыз районыбыз, шәһәребез. Район бик матур бит. Менә аның сулары, табигаты бик матур. Исән сау матурын әйттереп, кадерен белеп, табигатның менә шул олыларны оллап, яшьләргә юл биреп, яшәргә язсын инде. Бүтән җиргә дә, бүтәнебезгә дә, бүтән халкыбызга шундый теләк. Очрашулар тагын булсын, әйме? Очрашулар булсын, менә шушы матур очрашулар булсын. Бу инде сабантуйлар дәвам итсен иде инде. Инде мондай кыска гына онлайн сабантуй булмасын иде. Шын мәгънәсендә зур сабантуйлар безнең халкыбыз бит инде борын-борыннан сугыш вакытларында да үткәргән. Менә менә шушы шир зәхмәт дип әйтим инде, шул гына бит бүтән халыкны, дөнья халкын куркытты. Шуңа бит җыелырга ярамый, 50 кешедән артык шулай. Шул тота инде менә ул артка чигенер инде, нинди генә ширләр үткәрмәгән безнең халык. Гасыр башларында нинди генә ниләр булмаган теге. Халирысы да, тигесе дә, монсы да бит инде. Барысында үткәргәннәр, иншалла кайтырбыз үзебезгә. Җиңе барысында. Җиңе бәе, сугышны җиңгәнне инде, моны гына җиңәрбез дигән кешеләр дә бар. Ул күренми дә, исе дә юк, төсе дә юк. Моны куркыныч әйбер шул. Каян килеп керәсен, ничек итеп эләгәсен ширнең белеп тә булмый. Шуңа саклану һәм саклану инде. Bu Akkoy avulları Sabantoyu 17. yılını Tuymazı rayonunda Temenek avulunda birincisi buldu indanım. Ana bizim yakın dostumuz, benim indi Benir Galimov uyuşturdu. Anın ideyası bu, bu yılғы online Sabantoy ideyası da anıqı bütün dünya Tatar Kongresinde, mana RSA Tatar avulları RSA'dagi 5000'den artıq kişilerinin assotsiatsiyasının reisi, жетекшisi. Аңа шундай üstten әйттеләр инде, uyuштырыгыз, мына шундый Сабантуй керек. Телевидениега тыйынуга инде бу. Бу инде милләтләрне берләштереп, дус яшәсеннәр иде, элек ата-бабалар ничек яшәгән, бер-берсенә кыз биреп, өйләндереп, мына шулай бит инде ике республика. Шул матур дәвамлы булсын иде шушы безнең Сабантуй шуны ныгытып җибәрсен иде. Бу дуслык күперләре булсын мына. Бүтәнебезгә дә әйбәт кенә бит инде. Бердәмлек әйме? Бердәмлек,
Şın mağanasında. Kıyınlıklar tuğamı bir indi? Bir de alay kıyınlığın көрген bulmadı. Allah'a şükür. Bütün жерде de mına şulay yok düz bile karşı aldılar. Motor itip uzatıp kaldılar. Etmez idim bir tege kıyık mıyık sözler de bulmadı. Şimdi rayon hocaları da bir yaratıp şulay kabul ettiler indi. Şol Koydarda buldunuz indi. birinci biz mına Belebey rayonu bizning Akkilga şunda şişmesi çığa, şundan başlanır, anın kuyusu var, şunda oturup suda içtik biz. Mana şundan başlap jiberdik, Belebey, Bişbulek, Yermekey, anan Abdullina rayonu, Arınbur oblası da kirek kuyuna. Şuna Tuymazı, Yutazı, Boğulu, Şoran, Bokalı, Oznakay, Oktanış, Müslim, Minzele. Benim gimin jırlayım şuşu Oznakay aynıge Akboy avulları Savantöy'ünün gimini var. Benir Galimov şuşunu uyuşturucu yüzü küyler de yazıyor. Şunu yazdı da min jırladım indi. Akboy avulları Savantöy gimini. Mana bu online konsertning film konsert işler. Anın indi şunda her vaqt şuşu benim jır bilen uzatıp barlaşaq indi. Mana şunu indi. Muzikal ne yapar bilin isi deb aytdim. Ay. İspitkeş. Şunday. Çok